На, смотри. Туда. Да ладно, ерунда. Hayır sen de. Песня на татарском языке Фейрузе. Так, песня Кайбой, какая песня? Так, тихонечко. Надо, уберите в сторону, а? Девушка. Красный. Подождите, вот пусть мешает человек. Мешает он? Да. Уберите на катер его. Убрали. А у реки гуляет бабы.
Мужики! А что, подожди. Так название, давайте название. Вы название скажите. Мен күрәсем килгән иде. Еще раз, секундочку, махну рукой скажите. Күрәсем килгән иде дигән җырны җырлыйбыз хәзер сезнең өчен, хөрмәтле тамашачылар. Гармонда уйный Алсу Фатхуллина. Нинде ауылдан? Мәскәү шәһәре. Мәскәүдә торам. Казаннан Буа районы. Шулай уны яратып. Буа районы. Юк, мен просто Алсу! Шыгат кадрлар җырлар. Минем күрәсем килгән иде. Танцуй!